Яңгасыр каналында зур гаилә акциясы дәвам итә. Тапкан түгел, баккан ана диләр. Тәрбиягә алган бала үзенеке кебек була аламы? Гаиләгә бала алган ата-аналар адаптация чорында нинди проблемалар белән очраша? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы. Исәнмесез? Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны тимәләр аша җиткерә аласыз. Кызылга басып килешмәүгезне, яшелгә басып килешүгезне, ак битарафлык, нейтралитет билгесе. Бүген без менә шушындый теманы алырга булдык. 2017 елның 1 гыйнварына Татарстанда ата-ана тәрбиясеннән мәхрүм калган 11717 бала исәпләнә. Шуларның 95% тәрбиягә алуның төрле формаларында гаиләләрдә тәрбияләнә. Менә иң элек Зөбәйдә ханым аңлатып китсәгез, менә 3 формасы бар бездә, шулай бит. Нинди формалар бүген көндә менә эшләп килә? Эшләп килгән формалары бар үзенең, ул гаилә кодексында каралган. Һәм иң беренчесе әлбәттә ул балалыкка алу, уллыкка яки кызлыкка алу. Анысы электән таралган формасы инде, соңгы елларда яңадан яңа бер форма, ул да булса гаиләгә тәрбиягә бирү формасы барлыкка килде һәм бундый балалар өстеннән опекага алу, бундый балаларны. Өченчесе инде шул рәвештә барыла. Законда күрсәтелгән нигездә аларның әлбәттә һәр кайсы да балалар мәнфәгатеннән чыгып эшләнергә тиеш һәм шуны әйтергә кирәк, һәр кайсының хукук ягыннан билгеләгән вакытта бу эштәге олы кешеләрнең балаларның хукуклары һәм бурычлары бераз аерылып тора инде ул вакытта, аларның төрләренә карап. Рәйсә апа, менә сез бит Нурлат балалар йортында эшләйсез, шулай бит. Менә нинди формалар буенча күбрәк алалар? Я булмаса, әзер булсалар, башта бер формасында алалармы? Ничек бүгенге көндә актуальрак? Менә яшьләр киләме, өлкәннәр киләме? Безнең, мин нәрсә әйтәсем килә, безнең шундый форма бар, кунакка алу формасы. Тагын бер форма әйтәсем килә минем сезгә. Кунакка алалар. Онда шунда эшләүчеләр еш кына балалар кунакка бик еш йөриләр безнең эшләүче кешеләргә. Менә мин үзем дә, мәсәлән, башта кунакка гына алып, ул бәйрәмнәрдә, каникулларда Бу бит кунакка алу үзенә күрә бер күнегү чарасы гына дип. Юк, ул формасы дип әйтсәк бик дөрес булмас, Рәйсә ханым. Ул теге формаларга без әле әйтеп узган кодекста каралган формаларга ярдәмче форма, аларга әзерләү формасы дип әйтик. Стадиясы дип әйтергә була, шулай бит. Ул әле приемный семьяга ала торган форма түгел. Ул кунакка алу. Ул баланы син үзеңне итмәсәң дә була. Ну, менә шуннан башлана дип әйтәсем килә, күп эш. Менә бер яктан чыннан да бик шәп бит инде Илгиз апа, икенче яктан караганда кунакка алып балада өмет туа. Аннар яңадан килмәскә мөмкиннәр. Менә бу ни дәрәҗәдә монда бит чыннан да һәр бер мәсьәләгә төрлечә карарга була. Менә ни дәрәҗәдә дөрес ул? Аны кунакка алу дип алыналармы? Балаларга ничә аңлаталар? Алаларында аларны. Эшләүчеләр. Шунда күбрәк Менә тәрбиягә бала ала торган гаиләләргә дә бер ай шушындый кунакка биреп торалар. Мәсәлән, без инде үзебез андый ысулны файдаланмадык. Безгә бик кыз кирәк булгач, безгә кунакка түгел, безгә озакка дип мәңгелеккә үзебезгә дип алып кайтып киттек. Аның үзенең ниндидер формалары бар, теге тутырталар, нәрсәләр, biz аларның берсендә тутырып тормадык. Чөнки минем иптәшем, менә сиңа кыз кирәк, ул кыз бала сайлап торырга, ул бит сиңа товар түгел диде. Әйтте дә шушылай итеп битте. Ә мин инде теге гомер буе аның сүзеннән чыкмаган, күзенә генә карап торган. Сезнең ничә балагыз бар бүгенге көндә? 4 малай. 4 малай. Һәм бер кыз. Һәм бер кыз. Сезнең Рәйсә апа? Минем үзебезнең 2 кыз, берсе уже тормышта, кичкенәсенә 10 яшь, менә шулар арасында без 10 бала алдык. Аннары сон тагын Субханалла, 10 бала. Нинди зур йөрәк булырга тиеш. Быел менә тагын 2-не алдык, кичкенәкләрнән дә. 2-не чыгарып җибәрдек, 2 кызны Казанга укырга, 2 кичкенәне алдык. Субханалла. Бүгенге тапшыруыбызны безне караучы тамашачыларга максималь рәвештә нидер файдалы итәсебез киләме? Әйдәгез әле шуннан башлыйк. Иң элек, менә сез инде практиклар буларак һаманда дәвам итеп, шушы адым ясарга әзер булган кешеләргә менә алар нәрсәгә гомумән әзер булырга тиеш, Илгиз апа? Беләсезме, монда беренчедән мин үзем матбугат чаралары вәкиле буларак бу хакта мәгълүмат бик аз. Халык безнең бик игелекле, бик шәфкатьле.
Аның җанында мәрхәмәт яши. Ләкин алар эшне нәрсәдән башларга икәнен белмиләр. Шуңа күрә миңа кайлардан гына белмәгән кешеләр шалтыратмый. Каяндыр телефон номерлары табалар, менә сез бала алгансыз икән, безнең дә аласыбыз килә дип, менә шушындый Андый үзәкләр, ярдәм итү үзәкләре юкмыны? бар алар. Ләкин алар бит аны беренче кеше менә уже шуның белән теге очрашкан кеше генә белә. Менә без беләбез, мәсәлән, 10 ел шушында иргә. Запа белән килешеп бетмәс идем. Бала аласы килгән кешегә ниндидер үзәкләргә бару кирәкми, күңелеңдә, йөрәгеңдә бала алу теләге була икән. Ул аны приютларга барып та алырга мөмкин. Кая барырга белми дип әйтәләр инде. Хәзерге заманда кая барырга белми дию аңлыйм инде. Әмма хәзер менә шундый буын без үзебезнең балаларыбызны үзебез тәрбия алмый торган буын бит әле бу. Ничек инде алар башка кеше баласын тәрбияләсеннәр. Менә минем тиңдәшләрем, яшьтәшләрем безнең үзебезнең балаларга Әби бабай тәрбиясе эләкмәде. Без үз балаларыбызны Аллага шөкер үзебез карыйбыз. Менә башкалар бөтенесенә дә әзергә бәзер бит. Менә әби карый паркта, әби җыри, бабай җыри, әби үстереп бирә, бабай үстереп бирә. Үзләренең балаларын инде үстергән, төп йорттан очырган кешеләр ала балаларны. Чөнки аларда әле үзләре әйтмешли потенциал бар. Аларның әле тагын бала сөяселәре килә, кышасылары килә, аның теге тәпи атлап киткәнен күрәселәре килә. Улы яшьтә. Менә мин мәсәлән бер генә мисал китерәм. Әтнә районы Улы Бәрәзә авылында Радалия ханым бар, Эми Фатхуллиналар. Әле күптән түгел генә мин аларда кунакта булып кайттым. Ул хатын миңа беренче тапкыр шалтыратып, минем дә бала аласым килә, кайлардан алып була. Өебез булын хәтле, мәктәп күршебездә, бакча күршебездә. Менә бездә бөтен шартлар бар. Чынлап та, шуның хәтле матур идея яшиләр. Авылда бер дигән име. Шуннан мин моны очраттым да, мәйтәм, алдыңмы әллә дим инде. Әйе ди, дүртәү ди бармаган күрсәтеп. Менә аңа 57 яшиме. Ул хатын алдында, ул үзе шәфкать туташы, фельдшер авылда. Ул хатын алдында башы ярлык инде. Шуннан да, менә мондый кешеләрне күрсәтергә дә кирәк һәм бәлки шуннан да ниндидер үзәкләр алар бар, димәк, ниндидер җитеп бетми. Бәлки алар тагы да күбрәк булырга тиештер, мәгълүмат алу өчен, сөйләшү өчен. Чөнки курсларга килгәндә курслар бар бит. Әйдәгез әле видеоязманы карыганнар дәвам иттербез. 2012 елдан тәрбиягә бала алырга теләүче затлар, тәрбиягә бала алучы ата-аналар мәктәбендә әзерлек үтәләр. Республикабызда бу мәктәпләрнең саны 11. Уку дәврендә алар белән юристлар, психологлар, социаль педагоглар эшли. 2016 елның ноябреннән Казан шәһәренең ата-аналар карамагыннан мәхрүм булган балаларны гаиләгә урнаштыруда, алмаш гаиләләр әзерләү һәм әйдәп баруда ярдәм итүче үзәгендә профессиональ ата-аналар мәктәбе булдырылды. Бу мәктәп тәрбиягә инвалид балаларны, яшүсмерләрне, ата-ана хукукыннан мәхрүм ителгән күп балалы гаиләдән булган балаларны алырга теләүче ата-аналар әзерли. Монда ятимнәр психологиясы, яшүсмерләр психологиясы һәм башка дисциплиналар өйрәнелә. Зөбәйдә ханым, бу бит махсус бу закон тарафыннан... Бу программа законда күрсәтелгән, кодекста әйтелгән балаларны ата-ана программаны үтәргә тиеш дигән. Программаның эчтәлеге һәрбер субъектта алар үзләре карап, үзләре. Менә монда бездә менә шушы рәвештә алып барыла икән инде. Һәм бары тик шушы программаны узганнан соң гына алар инде балаларны алырга хукуклы була. Ләкин хукук турында сөйләгәндә теләк турында сөйләдек үзендә, теләк булырга тиеш дип. Теләк кенә җитәрлек түгел, законның үзенең катгый таләпләре бар. Теләсә кемгә бирелми. Гаилә кодексының күп кенә маддәләрендә ул күрсәтелгән ул таләпләр. Ата-аналык хукукыннан мәхрүм ителгәннәр яки өлешчә мәхрүм ителгәннәр, элек балаларны тәрбиягә алып, уллыкка яки кызлыкка алып, ул суд тарафыннан юкка чыгарылган очракларда, яки кеше инде психикадан сәламәт булмаган очракларда бу берничек тә бу кешеләр үзләре тәрбиягә дә, уллыкка, кызлыкка да бала ала алмыйлар. Һәм аларның саны җитәрлек кемнәргә бирелми ул. Димәк, монда теләк кенә түгел, мөмкинлек тә булырга тиеш дигәнне закон караган. Таләпләргә туры килергә тиеш. Менә бүген әгәр дә чыннан да күңеленә шундый уй кергән кешеләргә файдалы мәгълүматларны бирәсе килә бит. Шушы тәртибен аңлатып узсагыз иде. Менә әйтик, күңелгә шундый уй керде һәм нәрсә эшләргә кирәк? Кая барырга кирәк иң элек? Кыскача гына. Менә иң беренче, мин мәсәлән үземнән инде әйтәләм, районның социаль опека бүлегенә барып, гариза язасың. Ул шундый кызык гариза.
Анда баланың яшәгенә түгел, шәшенең төсе, күзенең төсе язылган име. Аны хәтле үк сайлау минем шулай ук бик гаҗәп тоелды. Мин инде шәше зәңгәр булмаса, нинди дә ярый дип шулай кызык итеп тутырганым хәтердә 10 ел элек. Шуңа күрә менә шушыннан башларга кирәк. Анда инде хезмәткәрләр сиңа ярдәм дә итәләр, аннары нәрсә, һәм инде шуннан җибәрәләр укырга. Шу булачак әти-әниләр мәктәбенә. Демәк, хәтта мондай сайлау мөмкинлеге дип әйтегез 10 ел элек. Бүгенге көндә шундый сайлау мөмкинлеге бармы? Рәйса апа, күп кенә җирләрдә бит менә теге килдең дә базар түгел бит ул. Менә зәңгәрнеме, мондайнымы сайлап алдың дип, күп кенә балаларны, авыру балаларны алмыйча калалар диләр. Юк, заявлениедә анда ул ничек язылган шулай тутырасың анда. Аны язуында язасың инде аны, чынбарлыкта. Чынбарлыкта менә шул ук үзәккә килгәч, ул бит әле булай гына түгел. Менә центр усыновлениега, анда обязательно тоже заявление язасың, анда чакыралар. Анда видеосюжетларда күрсәтәләр балаларның ниләрен күрсәтәләр, кемнәр базада бар. Менә шул жактан алучылар да бар. Кемдер башка төрле дә була. Кемдер башта баланы күрә, аннары гына кагаз тутыра башлый. Әлеге дә баягы чиновникларның факторы бер кайда да кителмәгән. Венера, шуңа күрә закон булса да, законны башкаручылар чиновниклар безнең бик урынлыдырмы, урынсыздырмы, мин бик төгәл әйтеп бетерә алмыйм, чөнки минем практикада зур алган эш түгел бу эшләр. Шулай да опека һәм балаларны карау органнары урыннардагы күп вакытта бик җиңеллек кенә тудырып тормыйлар андый кешеләргә дә. Гомумән, шушы стадияларда һәм гомумән адаптация чоры ни рәвешле узырга тиеш, нинди стадиялар бар. Моның турында без сөйләшербез рекламадан соң. Татарстан Яңа гасыр каналында Таяну нуктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Рекламага китер алдыннан без адаптация турында сөйләшә башладык. Миләүшә апа, ничек уйлыйсыз, беренчедән адаптацияга күчкәнче, ничек уйлыйсыз, соңгы вакытта менә караш үзгәрдеме? Әти-әниләр бит элекке вакытларда балаларны әйтмичә, үзенеке кебек үстерү ягын кулай күрәләр иде. Гомумән, бүгенге көндә ятимнәргә дә караш үзгәрде, әти-әниләргә дә әлеге караш үзгәрде кебек. Бу сизеләме? Бүгенге бу бик катлаулы сорау. Сез менә бик катлаулы тема күтәреп чыктык. Бу бер яклы гына карап та, аны бер яклы гына чишеп тә була торган түгел. Кеше дигән бийек зат, менә нәсел бар, җан тартмаса кан тарта дигән сүз бар. Татар халкында, татар милләтендә бик тә оят саналган, әгәр дә синең нәселеңнән берәр бала ятим булып урамда кайгырып йөрсә, аны алганнар үзләренең туганнары, бу минем абыемныкы, бу минем апаныкы дип, ул вакытта башка хәл булган. Хәзерге вакытта менә гаиләләр таркалып, ата-ананың ичүчелеге, менә шушындый балалардан ваз кичүләре, менә бала нинди генә булса да, нинди генә әти-әни булса да, ул үзенең әти-әнисе белән тәрбияләнәсе килә. Нинди генә яхшы гаиләгә алып барсаң да, әйтәләр бит, бүре баласын бүреккә салсаң да урманга карый дип, ул үзенең әти-әнисен сагына. Менә шуңарга күрә мин менә үземнең күңелем белән мин күп балалар алып, балаларны, ятим балаларны тәрбияләүче ата-аналар алдында баш иям. Менә күңелемдә бер шундый бер ниндидер икеләнү бар. Менә алар үсеп җиткәннән соң, ул ата-ананы хөрмәт итәрләрме? Үсеп җиткәннән соң алар үзләрен чын кеше итеп хис итәрләрме? Менә асрауга бала ала торган. Менә артык күп уйлыйбыз түгел без гөлгенә, артык күп уйлаудан барып Ханым белән мин килешмәскә. Бик күп уйлап эшләнелә торган эш бу. Бик шундый психологик алымнар белән эшләнелә торган эш. Мин менә үзем ничек дип әйтәм инде. Төптән уйлауны әйтәсез, зур җаваплылык. Дәүләт бу эшне үзенең күз алдыннан ычкындырырга тиеш түгелдер дип уйлыйм. Гаиләгә алсалар да ярдәм итәргә кирәк. Баласы түгел бит, кеше кадәр кеше гомере хәл ителә, шулай бит. Миләүшә апа белән мин килешеп бит, мин бу очракта, мәсәлән, ул тәрбиягә алган бала үсеп кем булыр дигән сорауны куясыз, теге шәфкатьле булырмы дип. Минем менә журналист буларак газетага килгән хатлар, язмышлар белән очрашам, кешеләр белән күрешеп, беләсезме нәрсә, Миләүшә апа, үзе үстергән баладан игелек
күрмәле ата-ана. Күбрәк тә менә шул үги балага биргән тәрбиягә, үги балалар алар менә детдомнарда үскән балалар алар мәрхәмәтле булалар. Алар Рәхмәтле була беләләр, шулай бит. Алар син әйтәсең инде күреп үскән, инде зурайып алган балаларны инде үсеп. Беркем дә әйтәлми, безнең теге ыф дип кенә үстергән балаларыбыз, безнең картлар йортына илтеп ата әтиләрен, әниләрен илтеп аталар. Балаларын ташлыйлар. Аннан соң Рәхмәт Гөлгенә, менә Айслапа. Мин менә сезнең белән бик килешеп бетә алмыйм. Миңа калганда сез Миләүшә ханымны бик аңлап бетермәдегез. Ул әйтә, бу балалар киләчәктә үзләрен ничек тотарлар, бит монда менә шул тәрбиягә алган кешеләрнең дә хезмәте, аларның ничек итеп бу баланы киләчәктә аякка бастырулары. Менә шул проблема күтәрелә. Һәм монда бик катлаулы проблема. Без менә җиңелчә генә әйтәбез, шәфкатьле йөрәкле кешеләр балаларны алалар да үстерәләр. Уйлап карасаң, бу бик катлаулы проблема. Монда иң беренче менә бәлки белмим, бәлки сезнең тормышта андый вакыйга булмагандыр. Бик күп ата-аналар алар шушы баланы алганнан соң күпмедер вакыттан соң менә бу адаптация периодын үтә алмыйча, аларның разочарование, ялгыштым дип уйлаган фикерләр, хәтта кире кайтару очраклары. Әйдәгез әле видеосына карап узыйк менә шу темага. Нар дәвам итәрбез. Бу куркыныч хәлләр әлбәттә. Республикабызда тәрбиягә бала алган гаиләләрдән балаларны кире кайтару очраклары шулай ук бар. 2016 елда 25 бала дәүләт оешмаларына кире кайтарылды. Бу алмаш гаиләләрдә тәрбияләнүче балаларның гомуми санының 0,2% тәшкил итә. 2017 елда 12 бала дәүләт оешмаларына кире кайтты. Балаларның кире балалар йортына кайтуының төп сәбәбе тәрбиягә бала алучы ата-аналарның әзерлексез һәм профессиональ булмаулары. Тәрбиягә бала алган гаиләләрнең беренче җитди проблемалары күп очракта балаларның яшүсмерлек чоры башлангач күзәтелә. Бу бик җитди проблема һәм тиз арада хәл ителүне таләп итә. Бу котышкыч куркыныч Бу котышкыч хәл, ләкин шул ук вакытта менә әйтеп кителде, бу ата-аналар әзер түгел, психологик яктан әзер түгел дип. Ләкин күпме генә кеше менә мәктәпләрдә укымасын. Ул шит бер баланы, шит бер канны, шит бер җанны үзенеке итәргә тиеш. Менә үзенең баласы белән, үзеннән үзе тапкан, табып карап үстергән баласы белән дә кешенең күпме проблемалары чыга. Бит инде алынган бала, ул аны яратыр өчен икеләтә җанҗылысы кирәк. Моны Теге менталитетка ташу шундый. Без әле шуңа җәмгыять белән әзер булырга тиеш баланы кабул итәргә. Балалар бакчаларында. Чөнки менә мәктәпләрдә теге берәр нәрсә булса, шул балага кырын карыйлар. Бу түгел микән? Шушыдыр әле. Ул бит инде теге барыбер ниндидер бер тамга белән килә, әйме? Теге Сапа мин өстәп әйтерим, әле ул беләсезме, безне ни өчен кире кайтара? Безне бит аңлап җиткезми халык, бала алган кешене. Менә мин журналист буларак, минем шул кадәр бу рейс апаларны яклап чыгасым киләме, рейс апа алдашырга бирмәсиме? Әгәр дә әтияни әзер түгел икән, ник баланы ала? Беренчедән. Каян белергә була аны Гөлгенә? Ул әзер дип, ул бүген әзер, менә хәзер проблема килеп чыкты, ул аңлый. Мин әзер түгел. Ул бала тәрбиягә Димәк, биргән вакытта монда әлеге дә баягы тагын шул ук чиновникларга әйләнеп кайтабыз. Шул ук дәүләтнең роленә әйләнеп кайтабыз. Законда күрсәтелгән ничек итеп аларны өйрәнергә кирәклеге. Менә психологларыбыз җитәрлек, Аллага шөкер, хәзерге җәмгыятьтә. Элек юк ел, шулай бит. Төрле күләмдәге тестированиелар үткәрергә була. Димәк, менә ул сөйләп утыра, менә шулай кире кайтарылды, димәк, алар әзер булмаган дип. Менә аларның әзерлеген баланы алганчыга кадәр бик ныклап ул гаиләнең иреме, хатынымы, ир кешегенә алга, хатын системалы рәвештә төптән бик нык уйлап бирелергә тиеш. Кире кайтару өчен берәр җавап. Эмоция. Кире кайтарган өчен җаваплылык юк. Мондыйлар күпме соң? Менә шундый кешеләр сездә. Күп дип әйтмәсем. Менә сез беләсезме? Аннан соң шул ук ата-аналарга без җиткезергә тиеш. Алар ялмаска тиеш, менә ул проблемалар белән чыгырга. Шул ук психологларга бормыйлар алар. Җырлыйлар алар. Менә безнең үзебезнең балалар йортында, мәсәлән, аңлатып китсәгез иде. Кичкенә вакытта кичкенә аларны сизеп тә бетермиләр. Үсә проблемалар зурая. Но үзеңнең балаңда да була бит инде. Переходный возраст дигәндә була. Бөтен әйбер була. Шуңа күрә ашыгырга түгел, эшләргә кирәк. Ул менә безнең, менә мин үзем безнең балалар йортында служба сопровождения замещающих семей дигән әйбер ачылды. Министерство образования ачты, безнең бер ел эшлибез инде, Аллага шөкер. Без үзебезнең менә мин эшләгән чиракта гына әле шул службада ничә баланы булды шундый случай, менә хәл.
Бер бала семьяга, гаиләгә яхшы керде. Икенчесе менә бармый никак. Шул гаиләдә. Булай да эшләп карадык, тегеләй дә эшләп карадык. Топтык икенче гаилә. Балалар йортына кайтармадык ул баланы. Аш тегендә киткән гаиләдә рәхәтләнеп менә Без әле әтиен ягына карыйбыз. Бу да бит әле баланы да карарга кирәк. Ничек кабул итә моны? Әйе, әле ул бит шулай да булырга мөмкин. Балага да менә кемдер жарата күп кеше. Менә безнең мәсәлән. Менә минем үземдә дә бар шундый бер кыз. Менә без аны бик ограждать итәбез инде, потому что вакытлы мин санаторийларга частрак җибәргә тырышам, каядыр, бик активный, бик ни, но вакытлы орып китә ул менә күп кешедән. Шундый бит психологиялык кешеләр дә бар. Ие. Тәгалә шулай итеп яраткан. Менә әниятисенә жарый торгандыр, ә баланы да карарга кирәк бит. Иң беренче чиратта бала мәнфәгате беренче урында ата-аналарның җаваплыгы турында әйтә башладык. Кемдер шул сүзне кузгатты безнең хәзер студияда. Бул турда да менә баланы алган вакытта аңлатырга кирәк. Семьяга алган вакытта аңлатырга кирәк. Юридик җаваплылыгы булмаса, мораль җаваплылыгы бар, шулай бит. Юридик җаваплылыгы да бар. Юридик җаваплылыгы шуннан гыйбарәт. Без төрле формасында яшәбез бит. Әгәр дә ул уллыкка кызылык калган икән, ләкин үзенең гаибе аркасында ул булдыра алмыйча баланы кире кайтаруны сорый икән, кире кайтарырга мәҗбүр булганнар икән, органнарның сорауы буенча суд тарафыннан эшләнә бу эшләр барысы да. Ул вакытта ул бу балага алимент түләп торырга тиеш була. Әмма кем генә әйтер икән гаип миндә булды дип. Сез әйтәсез үзенең гаибе. Гадәттә баланы гаиплиләр. Ул шулай бит инде. Әгәр дә генә гаиләдәге шартларны өйрәнү ул бүгенге көндә авыр мәсьәлә түгел. Аны аңларга була, аны белергә була. Әлеге дә баягы психологларыбыз бар, юристларыбыз бар, педагогларыбыз бар. Шунда төрле илләрдә бит бу әлеге проблеманы ничек кенә хәл итмиләр, аның төрле юллары бар. Һәм монда менталитетка да карап эшләргә кирәк, чөнки әйтик, шул Германиядагы гаилә белән безнеке Миләүшә апа чагыштырып булмый, шулай бит. Безнең менә мин нәрсә дип уйлыйм, хәзерге вакытта кешедә җаваплылык азрак элеккеге вакытка караганда. Аннары диннән дә кеше ераклашты. Дингә кирип барабыз кебек. Дин бит элек менә бер бала алып үстергән кеше оҗмахка турыдан-туры керә дигән сүзләр булган. Бу бит буш сүзләр түгел. Бу чынлап та шулай. Кемгәдер ярдәм итәсең икән, Аллаһы Тәгаләнең ниндидер бер биек көчнең син үзеңә дә хис итәсең икән, аның сиңа таянычын, бу инде бик зур нәрсә булган. Менә хәзер без диннән дә ераклаштык. Якынлашсак та ераклаштык дип уйлыйм. Аннан соң җәмгыятьтә дә шундый беркемнән беркем уялмый, беркемнән беркем курыкмый. Нәсел, шәҗәрә дигән нәрсәне дә онытып барабыз. Менә Айсылу апа, әлеге дә баягы адаптациягә барып тоташамы? Бездә менә гомумән аңлатып китсәгез, адаптация чоры ул күпме бара? Төгәл генә әйтеп булмый, ул төрле очракта төрлечә узатыргандыр. Ләкин шул ук вакытта 1 елга кадәр сузылу аның факт. Һәм монда берничә этапны аерып булыр иде. Әйтик, беренче этап бу теге мәхәббәт мөнәсәбәтләрендәге шикелле букетный-конфетный период дип әйтер идек инде. Ул эйфория чоры, очрашу, табу, таптым, үземнеке, бу минеке, миңа шаган, кемгә шаган, туганнар бөтенесе кабул итә, бу әле шунда эйфория чоры. Инде шул чор узганнан соң әкренләп кенә проблемалар килә башлый. Әйтик, ул тыңламый, әйтик, ул кызып китүчән, аның характеры тегеләй булай. Үзенең баласы шулай ук тәртиптә кыланса да, әни кеше аны ничектер аңлый. Бу берникадәр дәрәҗәдә менә шул психологик барьер барлыкка килә бала белән ана арасында. Һәм менә шушы кризис чорын үтәлсә, икенче периодны үтәлсә, гадәттә инде адаптацияның уңышлы яклары килеп чыга. Менә әгәр дә инде шушы периодта әни кеше индивидуаль подход таба алса бу балага, моннан соң без бит уйламыйбыз, менә ул бала кичкенә генә сабый, аның бик зур уже дөнья багажы бар. Ул бит шундый бәхетле бала бит инде, балалар йортына килеп беләкме, шулай бит, алар инде күпне күргән балалар. Кагылу сугылуны, түбәнсетүне, алар менә шул багаж белән килгән. Алгайган, гомумән балачакны күрмәгәннәр күбесе, шулай бит. Һәм әти-әниләрнең менә шул баланы алгаштын да ул балаларга шундый рәхмәтле, шундый итәгатьле булуын телиләр. Алай була алмый, чөнки ул баланың элекке тормыш тәҗрибәсе күрсәтә. Бу хәтта елмайса да миңа китереп сугарга мөмкин дип уйлый. Һәм шуңа күрә бу баланың шундый
защитная реакция, үзен ограждать итә менә шу үзенең поведениесе белән, үзенең агрессиясе белән кайсы бер очракта әйтик, кызып китүе белән, я башка төрле итеп, яки үз эшенә бикләнүе белән. Менә Йолдыз апа әйтеп китсәгез иде, безнең тапшыруыбыз кызганыч, кыска, без әлеге темаларга әйләнеп кайтырбыз. Менә шушы ятим балаларны әти-әниле итүдә гомумән таяну нуктасы нәрсә булырга тиеш? Чын мәгънәсендә гаиләле итер өчен, ике яклап та чын гаилә барлыкка китер өчен нәрсә таяну нуктасы булырга тиеш? Мен баяда әйттем инде. Шушы мәгълүмат бары бер күбрәк булырга тиеш. Ул газета журналларда сон сайын шушы әйбер булырга тиеш, миңа калса. Чөнки без Мәскәүдә укыдык, анда мисаллар китерделәр, Чехословакияларда менә ничек эшләнелә. Аның бик күп төрле формалары бар. Ләкин иң беренче бездә менә шушы халыкның күңелендәге шәфкатьлелек югалмаган, әле югалмас борын име, югалтканчы менә шушыны бөтенләй югалып биткәнче име, шушыны эшләргә иде. Ятимләр хөрмәт ителгән йорт иң сөйкемле йорт ди хадис. Барлык балаларга да ата-ана, гаилә җылысы тоерга насыйп булсын иде дигән теләктә саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.